Төннәр аяз, күктә алсу, нур сибеп кояш көлә. Җиргә тама көмеш тамчы, сагынып көткән яз килә. Исәнмесез, кадерле тамашачылар, сез Мәйдан каналында лайыклы хит тапшыруын карыйсыз. Һәм сезгә язгы кояшлы сәламнәр юллаучы бүген мин, Зәринә Хәсәншина булырмын. Бүгенге хит парадта сезне март айының яңа катнашучылары, кайнар яңалыклар һәм әлбәттә кунаклар белән очрашулар көтә. Дуслар, яраткан җырыгыз өчен Мәйдан ТВ сайтына кирип тавыш бирегез. Тавышлар көн сайын кабул ителә. Эх, җәй җитсә, рәхәтләнеп балыкка барыр идем, ди җырчы Вәли Фазлый Әхмәтов. Җырчы үзебезнең табигатьнең матурлыгына сокланып бирергә ярата икән. Иң еш була торган урыны Кама елгасы буе. Әйе, Вәли, балык сезонына озак калмый, тиз генә җырларыңны яздыр да, әйдә, балыкка йөгер. Ак яулык бүләк иткән, беренче елмаюыңда шунда ук булган икән. Бәләкәйдән өйрәткәннәр фикерләргә, уйларга. Күз тимәсен, субханалла, иманлысың шуңарга. Бала булсаң син асылы таш, үсеп җиткәч зур байлык. Синең кебек чибәрләрне бер кайдан булмый табып, булмый табып. Син бит безнең күз карасы, син йолдыз сул һәр төштә. Яннарыңда сакта тора гаскәр фәрештә. Син бит безнең күз карасы, син йолдыз сул һәр төштә. Яннарыңда сакта тора гаскәр фәрештә. Курыкмыйсың бер нидән дә, Аллаһтан гына куркып. Балкы әле бар дөньяга, исламның нуры булып. Ирең үзлеп сөя сине, куйныңда күпме бала. Син бит якты җир йөзендә, иң бәхетле ана. Бала булсаң син асылы таш, үсеп җиткәч зур байлык. Синең кебек чибәрләрне бер кайдан булмый табып, булмый табып. Син бит безнең күз карасы, син йолдыз сул һәр төштә. Яннарыңда сакта тора гаскәр фәрештә. Син бит безнең күз карасы, син йолдыз сул һәр төштә. Яннарыңда сакта тора гаскәр фәрештә. Müslümanlar yarada sin eşin kümelene. Batşalarda, dervişlerde başıya sinin alda. Şun Müslüman kızığına bәхетле була Allah. Син бит безнең күз карасы, син йолдыз сул һәр төштә. Яннарыңда сакта тора гаскәр фәрештә. Син бит безнең күз карасы, син йолдыз сул һәр төштә. Яннарыңда сакта тора гаскәр фәрештә.
Хит-парадны Азалия Вәлиеваның «Түзем» бул җыры дәвам итә. Бу күңелемә үтеп кергән җырларымның берсе. Мәхәббәт турында җырларым санаулы гына. Минемчә, бу темага кагылышлы җырлар артык күп хәзер. Миңа күбрәк тормыш темасы якын, ди Азалия. Артта томан бір мәлдә никтер тукталып калам. Юк шигенем, юк тукталмыйм, хыялга атлар, сукмаклар табам, юлларны табам. Йөрәгем типкән чагында, сулышым алган чагымда, бәхетем янда булганда, тукталмам, йөрәгем типкән чагында, сулышым алган чагымда, бәхетем янда булганда, тукталмам. Мине көчсез, мине бахыр дип уйламагыз, бер вакытта да чабан бәхет каршысына күңел төшсә дә, көчем бетсә дә, кояш батса да. Йөрәгем типкән чагында, сулышым алган чагымда, бәхетем янда булганда, тукталмам. Давылдан соң күн аязып, кояш балкыса, дөнья нурлана, җиһан нурлана. Нурын сибәр кояш булып шатлык өләшер, яшик дөньяда. Йөрәгем типкән чагында, сулышым алган чагымда, бәхетем янда булганда, тукталмам. Йөрәгем типкән чагында, сулышым алган чагымда, бәхетем янда булганда, тукталмам. Рамиля Хайретдинова фикеренчә, бу тормышта идеаль кешеләр юк. Булса да меңгә бер генә ди ул. Минем дә кимчелекләрем күп, матур итеп сөйләшә белмим. С хәрефен гомумән әйтә алмыйм, ди Рамиля. Исең киткән икән, дускаем. Иң мөһиме күңелең чиста, ә үзең гадел һәм ихлас кеше.
sönüp bargan hislerimde uyattı. Dağım attı, ay kalktı, İğrinlerine tatlı inlerinin irkesinden yüreğime uğrattı. Sine mine göz attım, minne sine göz attım. Küreğimde sönüp bargan hislerimde uyattım. Sine mine göz attım, minne sine göz attım. Küreğimde sönüp bargan hislerimde uyattı. Küreğimde sönüp bargan hislerimde uyattı. Diliya Ahmedшина Асел исемле кыз үстерә. Сабыйга тиздән 3 яшь тулачак икән. Хәзерге вакытта Дилия кызы белән Ижауда әнисе янында ял итә. Туганнар белән күрешәбез, урманга саф һава суларга, таудан шуарга йөрибез. Бездә кар бар әле. Кызым таудан шуып рәхәтләнә, диде Дилия Ахмедшина.
Җырчы Аида турында берничә кызыклы факт тәкъдим итәм. Аида йокларга ярата икән. Иртән каядыр ашык-пушык җыенырга җенем сөйми ди ул. Ә менә спортны һәм салкыннарны Аида бөтенләй дә яратмый. 30 градус эсседә дә юрган ябынып йоклыйм дип әйтә Аида. Моннан тыш, Аида астрология белән мавыгуын да әйтте. Bugün mиңа әллә ниләр булды. Өзгәләнеп сине сагынам. Ә үзем бит аңлыйм анда сыман. Сагынудан инде арылган. Bugün миңа әллә ниләр булды. Күңелемә сагыш агыла. Сине генә бары сине генә кайтарасы килә яныма. Бүген миңа әллә ниләр булды. Бөтенесен искә төшердем. Син янымда булган чакларымны өр-яңадан гүя кичердем. Бүген миңа әллә ниләр булды. Күңелемә сагыш агыла. Сине генә бары сине генә кайтарасы килә яныма. Бүген миңа әллә ниләр булды. Күңелемә сагыш агыла. Сине генә бары сине генә кайтарасы килә яныма. Бүген миңа әллә ниләр булды. Сине генә йөрдем сагына. Алга таба яши алыр өчен я койлардан алыйм сабырлык. Бүген миңа әллә ниләр булды. Күңелемә сагыш агыла. Сине генә бары сине генә кайтарасы
Азат Фазлыев мәрхүм артистларны, легендаларыбызны искә алу ашында булган. Ашны дустыбыз Рифат Зарипов үткәрде. Безгә дә шушы юлны дәвам итәргә язсын. Дугалар кабул булсын ди Азат. Амин. Рифатның кылган изге гамәлләре меңләттә яхшылык белән үзенә кайтсын. Yazar aldından oyla, söyler aldından tınla. Yürek bilen hal etkenler her vakit dürüst bula. Bir kimden birini kütmez, sirlerini bilgirtmez. Havalarda yıldız sanap, boşqa ömrün ötmez. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Теләм атыр теләкләреңне, җирләр күкләргә карап. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Теләм атыр теләкләреңне, җирләр күкләргә карап. Үзеңне кадерле, дөресен генә сөйлә. Кем генә булса да аңа бары яхшылык телә. Bir кайчан төшмә түбән, тырыш булырга өйрән. Уңышларга ирешүләр барсы тора үзеңнән. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Теләм матур теләкләреңне, җирләр күкләргә карап. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Теләм матур теләкләреңне, җирләр күкләргә карап. Зарлануны үз итемә, миннән булмый дип әйтемә. Вакытынан алда килеп, бәхет йомгагын сүтемә. Иркен сулап яшәргә, булдырырга яшенәргә. Үрнәк булып, кирәк булып, җирдәге кешеләргә. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Теләм матур теләкләреңне, җирләр күкләргә карап. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Теләм матур теләкләреңне, җирләр күкләргә карап. Теләм матур теләкләреңне, җирләр күкләргә карап.
Ирина Сайфуллина ширләп киткән. Башта кызым, аннары улым авырды, хәзер менә үзем авырыйм. Әллә ни кәефем дә юк, тизрәк тереләсе иде, ди Ирина. Без дә тиз арада сәламәтләнүеңне теләп калабыз, Ирина. Һәм синең башкарудагы ашкынып тора йөрәк җырына күчәбез. Таллар җырлый таң аткач, моңлана кояш баткач, тал кызлары ни хәл итсен, сандугачны шаткач. Чишмә буе тал тирәк, тирәк арасы сирәк, яннарыңа барам дип ашкынып тора йөрәк. Чишмә буе тал тирәк, тирәк арасы сирәк, яннарыңа барам дип ашкынып тора йөрәк. Чишмә буе таллары, талларның шаулаулары, сандугачның сайрап-сайрап диң ярын сайлаулары. Чишмә буе тал тирәк, тирәк арасы сирәк, яннарыңа барам дип ашкынып тора йөрәк. Чишмә буе тал тирәк, тирәк арасы сирәк, яннарыңа барам дип ашкынып тора йөрәк. Монда икәнен белгән, чишмә буена килгән, синдер ул бәгыркәемне телемләп телгән. Чишмә буе тал тирәк, тирәк арасы сирәк, яннарыңа барам дип ашкынып тора йөрәк. Чишмә буе тал тирәк, тирәк арасы сирәк, яннарыңа барам дип ашкынып тора йөрәк. Чишмә буе тал тирәк, тирәк арасы сирәк, яннарыңа барам дип ашкынып тора йөрәк. Чишмә буе тал тирәк, тирәк арасы сирәк, яннарыңа барам дип ашкынып тора йөрәк. Ашкынып тора йөрәк. Ашкынып тора йөрәк. Кайда син, сандугачым, дип җырлаучы Марсель Нургалиев әлеге җырның көен үзе иҗат иткән. Ә беренче җырын ул Себердә язган булган. Мин кечкенәдән җырлыйм. Музыка мәктәбендә укыдым, гитарада уйныйм, ди Марсель Нургалиев. Талдан талға қонасың, мұңлы күйләр сузасың. Йөрәгемә уйлар салма, кайда син, сандугачым? Күзәтәм таллардан сине, сойгуларыңны тыңлап. Сөйгәнемә хәбәр салчы, яратам аны чынлап. Сайрап жырласыла килә, сандугачым киеңә. Мөхәббәт аңлатыр идем, бердән бер сөйгәнемә. Сайрап жырласыла килә, сандугачым киеңә. Мөхәббәт аңлатыр идем, бердән бер сөйгәнемә.
birden bir süygeneme. Soyra sanduğaşım, sanduğaşım, sanduğaşım. Daldan dalga kunasınla munglu kilek suzasın. Sanduğaşım süyüleksiz, ömürlerim uzmasın. Soyrap jırlasıla kile sanduğaşım kiyine. Mühabbet anlatır idin birden bir süygeneme. Soyrap jırlasıla kile sanduğaşım kiyine. Mühabbet anlatır idin birden bir süygeneme. Birden bir süygeneme. Soyra sanduğaşım, sanduğaşım, sanduğaşım. Soyrap jırlasıla kile sanduğaşım kiyine. Mühabbet anlatır idin birden bir süygeneme. Soyrap jırlasıla kile sanduğaşım kiyine. Mühabbet anlatır idin birden bir süygeneme. Birden bir süygeneme. Soyra sanduğaşım. Быйыл Алина Сафиуллинаның тормышында шатлыклы вакыйга булды. Ул Татарстанның ат казанган артисты дигән дәрәҗәле исемгә лайык булды. Мин 16 елдан артык сәхнәдә иҗат итәм. Иҗатымны шулай югары бәяләгәннәре өчен Татарстан җитәкчелегенә һәм тамашачыма рәхмәтемне белдерәм. Бу хәбәргә иң сөенгәне әнием булды. Ул бу хакта бик хыялланды, ди Алина. Қарлы яңғыр яуа, сағышларға сала, ялғызлықта қалған жанымны. Тілә бәғірімні, үзе өзегімні, юғалтылар сүйген ярымны. Ой, хисләрім буран, юлларымда тыман, йыллар қоқлы юзыған ғүмірні. Ойлайм өткенлерді, сүйу исен әлі, көңіл күтә хаман өзіңні. Қарлы яңғыр яума, хисләремне юма, ялгыз итмә кабат жанымны. Мәхәббәткә тимә, юлларымны күммә, адаштырма сөйгән ярымны. Уй, хисләрем буран, юлларымда тыман, йыллар каплы юзыган гомерне. Уйлыйм үткәнне
ява, аклык сафлык теләр, дөнья бәрхет шәлен ябына. Карлы сукмак буйлап сөйгән ярым килә, яумый торчы сөю хакына. Ой, хисләрем буран, юлларымда томан, еллар каплы юзган гомерне. Уйлыйм үткәннәрне, сөю исән әле, күңел көтә һаман үзеңне. Уйлыйм үткәннәрне, сөю исән әле, күңел көтә һаман үзеңне. Күңел көтә һаман үзеңне. Лайыклы хитта кунакта Татарстанның, Россияның халык артисты Венера Ганиева һәм яшь талантлы өметле җырчы кызыбыз Зөһрә Усманова. Исәнмесез, кадерле кунакларыбыз. Исәнмез әле. Хәлләрегез ничек? Яз килгәне сизеләме? Сизелә, хәлләр әйбәт. Язгы кояшка елмаясы гына килә. Бит, молодец. Минем ишек алдындагы кошлар, беләсеңме, Зөһрә, алар ничектер башкача дәртләнеп кичә сайрадылар. Алар да сиздиләр язның килүенә һәм бик тә шат булдылар. Венера хатыны, гадәттә сез үзегезнең суенкларыгыз белән дуэт башкара идегез. Ә менә Зөһрә белән җырлау идеясы ничек барлыкка килде? Беләсеңме, Зәринә, минем репертуардагы җырларны яшьләр, яшь башкаручылар бик игътибар белән күзәтеп, яратып үз репертуарларына алалар. Һәм менә бала-чагалар да шулай. Минем Зөһрәдән дә шундый теләк яңгырады. Минем белән Казан кышы дигән җырларга теләк белдерде, дуэт итеп инде. Мин моңа бик шат булдым. Һәм без студияга барып яздырдык бу җырны. Альберт Зиятинов та инде мин инде аңа бераз үземнең киңәшләремне бирдем яздырганда, шулай бит, Зөһрә? Әйе, ул бик шундый әйтегендә бик игътибарлы, шундый тәртипле һәм бик менә аң дәрәҗәсе аның. Менә минем таләпләргә, минем куйган нишләп әйтим инде, таләпләргә дип әйтәм инде. Шунда ук аның моментально, шунда ук аның булды, реакциясы булды. Димәк, киләчәктә дә Зөһрәбез безнең Алла бирсә, үз уңышлары белән шатландырыр дип уйлыйм. Димәк, сез Зөһрәнең киләчәктә эстрадада үз урынын ялый алыр дип уйлыйсыз? Вакыт күрсәтер. Моның өчен Зөһрә укырга кирәк. Мин дә бит 9 ел укыдым. 4 ел училищеда, 5 ел консерваторияда, менә аннары инде дөрестән дә җырчы профессиясының бөтен нечкәлекләренә өйрәнсәң, киләчәктә Алла бирсә җырчы булырсың. Шулай бит? Синең теләгең шундый бит, диме? Молодец. Венера хатыны, элеккеге җырчылар белән хәзерге җырчылар арасында нинди аерма бар дип уйлыйсыз? Бик кызык сорау. Менә мин бит инде элеккеге җырчы. Мине сәхнәгә легендар җырчы дип чыгаралар. Без бик аз күләмдә идек элек. Элек бармак белән генә санарлык безнең әйтегендә җырчылар идек. Безнең җырлар хутсавиттан узалары. Хәзер җырчыларның саны бехисап. Мин аларның күбесен белмим дә. Ләкин менә җырларын, безнең җырлар бит хутсавит аша узып, шундый иләк аша узып, тамашачыга җиткерелә иде. Хәзерге җырчыларның җырларын мин тыңлыйм да мин аңлый алмыйм. Бәлкем күбесенекен аңлый алмыйм. Киемнәрен кайберләрнең килешле түгел, шуларны күрәм мин. Чөнки менә нәрсә әйтәсем килә, җырчы профессиясе, җырчы ул һәр яктан да үрнәк булып, зауыклы киенергә, шундый затлы, зауыклы сүзләргә язылган җырлар башкарырга тиеш. Менә мин шушы репертуар
келгәндә безнең айырма бик шундый зур дип әйтергәм. Чөнки без күбрәк классик әсәрләр, ретро җырлар, композиторлар әсәрен җырлаган. Хәзер инде хәвәскәр композиторлар да бик күп, хәвәскәр җырчылар да бик күп. Безнең айырма нәрсә инде репертуарны дөрес итеп сайларга, дөрес итеп шундый үзеңнең образыңны тудырып сәхнәгә чыгарга кирәк. Бәлкем әле күп шундый мисаллар китерергә була айырма турында. Мин дә башыма кертләп куйдым. Зөһрә, үзең белән якынрак таныштыр әле. Ничә яшь сиңа? Кайда укыйсың? Миңа 10 яшь. Мин 174-нче гимназиядә укыйм. Зөһрә, сиңа Венера Ахатовна кебек зур шәхес белән дуэт башкару насыйп булган. Нинди хисләр кичердең, дулкынландыңмы? Башта бик нык дулкынландым. Аннары соң Венера апа Ганиева миңа үз укытучым кебек тоелды. Бик җайлы итеп аңлатты, кирәк җирдә төзәтте. Мине җитәкләп кенә якын итеп йөртте. Венера Ахатовна нинди киңәшләр бирде үзеңә? Җырлаганда күбрәк елмаерга, гел образда булырга кушты. Зөһрә, киләчәктә кем булырга хыялланасың? Җырчы да буласым килә, дизайнер да, бию укытучысы да буласым килә. Менә бит инде талантлы бала бит менә. Җырлау гына түгел, ул бит әле бальный бию белән дә шөгыльләнә. Дизайнер буласың киләме? Минемчә җырчы буларга кирәк. Киләчәктә инде Алла бирсә күрербез. Венера Ахатовна, Зөһрә, тамашачыларыбызга кышкы Казан җырыннан бер үзек бүләк итегез әле. Аппак карлар ява Казаныма. Ак моңнарда эри ак калам. Мин үземдә акар бөртегедәй моңнар кочагында чайкалам. Моңнар кочагында чайкалам. Кадерле кунакларыбыз, килгәнегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Сезне инде шәхсән үз исемемнән дә якынлашып килүче халыкара хатын-кызлар көне белән котлыйм. Хыялларыгызның чынга ашуын теләп калам. Рәхмәт. Рәхмәт. Аппак карлар ява Казаныма. Ак моңнарда эри ак калам. Мин үземдә аккар бөртегедәй моңнар кочагында чайкалам. Моңнар кочагында чайкалам. Аклык кына бары сафлык кына. Телим сиңа телим Казаным. Ак үмитем кебек аккарларда тәүгезләр салып узамын.
Тапшыруыбыз бүгенге тәмам, дуслар. Барлык гүзәл затларны якынлашып килүче яз бәйрәме белән котлыйм. Язгы гөрләвекләр тормышыгызга җылылык, саулык, сәламәтлек, күңел тынычлыгы, күтәренке кәеф, бәхет алып килсен дигән теләктә, мин Зәринә Хәсәншина сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр саубуллашам. Мәйдан каналыннан аерылмагыз.